Автосервисларда тегермеш олыштырга келген шоферлар саны кемемей. Кимдир бу эшне беренче кар төшкәнче башкарып куйган булса, икенче биреуләр әле яңа җитешә. Якын көннәрдә дә кар, төнге суыклар көтелә. Вакытлыча кар катламы урнашачак. Димәк, автомобиль йөртүчеләр транспортларның техник төзеклеген бүген үк кайгырта башларга тиеш. В ноябре уж обычно меняют на 15 числах. Как по погоде уж кор елся, допустим, уже в любом случае надо менять. Ты на погоду смотришь, когда приближается снег или гололедица, заранее меняешь для своей же безопасности. Сервисларда тегермеш олыштыру сезоны елда шушы вакытта ачыла. Белгечләр төнлә температура 5 градус җылылык сакланганда тегермәчләрне олыштырырга була дип саный. Җәйге көпчәкләрне кышкыга олыштырмаган булсагыз, бу хакта бүген үк кайгыртыгыз. Җәйге тегермәчләр көннәр суытуга катылана, ә кышкы резина йомшаграк була. Вакыты бүлегендә бузылыклар бар бит инде. Алыштырсыннар башка. Сервис механиклары тегермәчне алыштырыр алдыннан балансировкада ясый. Бу машинаның имин йөрүен тәэмин итә диyorlar. Дисбаланс булмасын, машина калтырамасын, нормально туры барсын, вибрация булмасын. Удобство для человека. Автомеханик Марат Хафизов сүзләре белән әйтсәк, тегермәч алыштыруны соңга калдырырга ярамый. Кар декабрьдә гына ныклап ятса да, шоферлар барыбер саклык чараларын күрергә тиеш. Быел тотырыклы кар катламы декабрьнең 1нче декадасында көтелә. Тегермәчләрен кышкыга алыштырырга өлгермәгәннәр ашыксын иде. Бу үзегезнең үк иминлек өчен кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.